Бүгінгі күнде Татарстанда 14277 ветеран есептелген. Районымызда бір соғыш ветераны һәм 157 тыл ветераны яшәйді. Җиңү көне алдыннан Бөек Ватан сугышы һәм тыл ветераннарына бүләкләр тапшырылматыру традициягә әйләнде. Шулай ук мәктәп укучылары парадта, оешма предприятиелар демонстрацияга әзерләнә. Парад традиция буенча бүгенге иң әһәмиятле чараларның берсе. Бәйрәмнең иң мөһим кунаклары Бөек Ватан сугышы ветераннары һәм катнашучылары алдында чыгыш ясау зур җаваплылык. Шуңа күрә яшь буын бүгін актив рәвештә җиңү парадына әзерләнә. Безнең инде ел дәверендә час маршировки муниципаль проект форматында бара. Шунда инде 5 класстан алып 10 класска хәтлеләр атнага 1 сәгать маршировка үтәләр. 9 майга инде без югары сыйныфлардан укучыларны алдык, мөмкинлекләрдән чыгып. Быел мен беренче тапкыр маршировка катнашам. Мондый зур истәлекле чарада катнашу бераз борчылдыра. Ләкин тин дәрес укытучысы белән алдан ук дөрес атларга, строй белән бердәм булырга өйрәндем. Балалар бакчаларына йөрүче нәниләрнең парадта катнашуы җиңү бәйрәмен тагын да ямьлерәк итә. Балаларны парадка тәрбиячеләре һәм форпост хәрәкәте белгечләре әзерли. Безнең форпост оешмасы балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләрне 9 ай парадына әзерли. Бүген без Ләйсән балалар бакчасында ярдәм итәбез. Бу садиктан барлыгы 13 бала маршировкада катнаша. Бөек җиңү бәйрәменең генераль репетициясе узды. Катнашучылар өчен җиңү паркында кунакларны каршы алу тәртибе билгеләнде. Шулай ук Зифа Басырова исемендәге мәдәният йорты алдында узачак бөек җиңү парады кабатланды. Үзгәрешләр бар. Үлемсез полк акциясе үзгә формада узачак. Бөек Ватан сугышы геройларының фотосурәтен һәм алар турында мәгълүматны киемнәргә рәсем итеп килергә, значок яки бәйт итеп тагарга мөмкин. Шулай ук бабагызның фотосын машинагызның тәрәзәсенә ябыштыра аласыз. Үлемсез полк акциясына социаль шелтерләрдә кушылырга була. Акциядә катнашу өчен бабагызның фотосын һәм аның турында язманы "Минем герой, минем гаилә" хэштегы белән шәхси аккаунтыгызда урнаштырыгыз. Районда узачак җиңү бәйрәме программасы белән 5 майда чыккан газетабызның беренче битендә таныша аласыз. Рәмилә Сәлимова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.